Милләтебез каһарманы Татарстанның халык артисты Рәшит Вахапов иҗаты татар эстрадасын профессиональ дәрәҗәгә күтәрә. Казанда Татар дәүләт филармониясе скверында күренекле татар җырчысы Рәшит Вахаповның тууына 115 ел тулуга багышланган митинг-концерт узды. Әлеге чарадан тулырак итеп Ләлә Зәйнуллина язмасында. Рәшит Вахаповның татар милли музык сәнгатен үстерүгә киткән хезмәтләре бәяләп бетергесез. Чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика җитәкчелеге исеменнән катнашучыларга һәм тамашачыларга сәламләү сүзе белән мөрәҗәгать итте. Былтыр бик матур иттереп һәйкәл ачып ибәрдек. Хәзер ел саен шушында күп кенә халык менә мин көтмәгәнем шул хәтле халык җыелыр дип. Рәшит Вахапов заманында аның белән чырашкан, күргән, аның җырын тыңлап үскән әби бабайлар, апа абыйлар һәм бик шатланыч яшьләребез дә күп килә. Рәшит Вахапов фонды 2004 елдан халыкара татар җыры фестивален үткәреп килә. Халыкара фестиваль Россиянең 56 төбәге һәм дөньяның 15 илендә катнашучыларны, тамашачыларны үзенә җыйды. Фондның уртак мәдәни мирасны саклауга һәм арттыруга, милләт-ара татулыкны үстерүгә керткән өлеше милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында аеруча мөһим. Быел Рәшит Вахаповның 115 еллыгы да зур киң колач белән бара. Казаныбызда башланды. Бүген бара. Әле безнең җәй көне дә алар дәвам итәчәк. Рәшит Вахаповның якташлары, Түбән Новгород татарлары 2023 елны үзләренең туган ягында Рәшит Вахапов елы дип игълан иттеләр. Һәм мен шулай уйлыйм, безнең әле бу чаралар Мәскәүдә, Уфада, май аенда Санкт-Петербургта булачак. Көз көне Баку һәм Ташкентта булачак. Данлыклы шәхес белән аралашкан Ринат Харис Рәшит Вахаповка багышланган поэма һәм Умырзая дип исемләнгән пьеса иҗат итә. Шул рәвешле театраль образы барлыкка килә. Татар җырчыларына, яшь җырчыларына басып менәр өчен, таянып менәр өчен таяныч. Ул безнең күңелләрне яктырта торган, татар җырын дөньяга тараткан бер билге. Яшә Рәшит Вахапов! Яшә татар җыры! Кеше китә, җыры кала. Рәшит Вахаповтан киләчәк буыннарга бәяләп бетергесез мирас калды. Иң куанычлысы яшь буын Рәшит Вахапов конкурсларында иҗади юллама алып чын артист булып танылды. Алар бүген милләтебезгә хезмәт итә. Аның иҗаты, җырлары, алтын фонды яшьләр аны эләктереп алып, хәзер алар сәхнәгә тапшыра. Рәшит Вахаповка татар халкы рәхмәтле, чөнки безнең зәвыгыбызны күтәреп, үзенең алтын фонddагы җырларын, халык көйләрен оныттырмас өчен менә киләчәк буынга тапшыруы бик затлы һәм зәвыклы аның иҗаты. Җырчы һәйкәленә чәчәкләр салганнан соң Рәшит Вахапов исемендәге фестиваль лауреатлары кунакларга бәйрәм концертын тәкъдим итте. Ләлә Зәйнуллина, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары.